Росгвардияның Татарстан буенча идарәсенең яңа бинасы Лазарев урамында урнашкан 5 катлы заманча. Росгвардияны үй туе белән тәбрикләргә Рөстәм Миңнеханов һәм Россия Милли гвардия гаскәрләренең федераль хезмәте директоры Виктор Золотов шәхсән килделәр. Тәртип саклау һәм халыкның иминлеге һәр төбәк өчен бик мөһим, ди Виктор Золотов. Ул Татарстанда бу юнәлештә эшнең югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтә. Татарстан – это мощнейшая промышленность, современные научно-технологические центры. Татарстан бик көчле сәнәгате, заманча фәнни үзәкләре, яңа инфраструктура объектлары белән дан тота. Сездә халыкара һәм федераль дәрәҗәдәге вакыйгалар уза. Без республикада халык иминлегенә зур игътибар бирелүен күрәбез. Моны югары бәялибез. Пристальное внимание руководства республики вопросам укрепления безопасности и правопорядка. Соңгы 5 елда гына Росгвардияның Татарстандагы идарәсе өчен 40-ка якын бина төзелгән һәм яңартылган, кулланылышка 100дән артык берәмлек техника бирелгән. Рөстәм Миңнеханов Росгвардиячеләргә катлаулы хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Мы должны благодарить вас, вашу команду, наших ребят, которые обеспечивают вот такие крупные спортивные. Вот недавно Казань форум прошел. Это огромный труд, мы это ценим и знаем. И, конечно же, и на уровне республики, и на уровне наших муниципалитетов мы оказываем и будем оказывать ту необходимую поддержку, которая нужна для обеспечения стабильной, эффективной работы войск Росгвардии. Виктор Золотов билгеләп үткәнчә, татарстанлылар туган җирне саклауда һәркемгә үрнәк булды. Нәкъ менә безнең республикада беренче ирекле батальоннар оешты. Сегодня вся наша деятельность Бүген безне бер максат берләштерә. Махсус хәрби операциянең бурычларын үтәргә Россияны якларга тиешбез. Яңа территорияләрдәге халыкка ярдәм итү өчен сездә күп гуманитар проектлар гамәлгә куелды. Росгвардияның Татарстандагы идарәсе уртак җиңүгә зур өлеш кертә. Хезмәтләрендә яхшы нәтиҗәләргә ирешкәннәргә, бинаны төзүчеләргә Виктор Золотов һәм Рөстәм Миңнеханов дәүләт бүләкләре тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында махсус хәрби операциядә катнашучылар да бар. У нас рабочий кабинет, на 5 рабочих мест. Бу үзәктә Росгвардия республика идарәсенең корал тотуга лицензия бирү һәм ведомстводан тыш сак хезмәтләре урнашачак. Мондагы эш бүлмәләрен, укыту сыйныфларын, корал саклау бүлмәсен кунаклар да җентекләп карап чыкты. Яңа бинада халыкка да хезмәт күрсәтеләчәк. Мисал өчен, корал сатып алырга теләгән кешеләр лицензия рәсмиләштерер өчен монда килә ала. Мондагы җиһазларга һәм компьютерларга аерым игътибар итәргә кирәк. Алар үзебездә, Татарстанда җитештерелгән. Росгвардия хезмәткәрләре физик яктан яхшы әзерлекле булырга тиеш. Хәзер моның өчен дә шартлар бар. Спорт залында бер юлы 30 кеше шөгыльләнә ала. Можно, получается, принять боевые приемы, төрле тренажерларда шөгыльләнергә. Һәм после занятий душ кереп кайтып китәргә могытлар. Спорт залы янындагы заманча тирда исә хезмәткәрләр ату осталыгын камилләштерәчәк. Яңа комплекс территориясендә гаражлар, техниканы ремонтлау корылмалары да бар. Бина янында гына халыкка уңайлы булсын өчен машина кую урыннары. Илгиз Шакуров, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы.